Удобно, светло, уютно. 7 яшьлек Анастасия, 3 яшьлек Арина һәм 8 айлык София бер бүлмәле генә булса да, әмма үз фатирларында рәхәтләнеп уйный, яхшы шартларда үсә. Гаилә җылысының сабыйларга никадәр кирәк булуын әниләре Таисия Мөхәммәтова яхшы белә. Шуңа да 18 яше тулгач, республика программасы нигезендә бирелгән бу фатирына бик куана. В 2012 году получили. Безгә бу фатирны 2012 елда бирделәр. 18 яше тулгач сеңлемә дә фатир бирәчәкләр. Безнең 3 балабыз. Шуңа да тагы бер бүлмә булса комачауламас иде. Кызларның һәрберсенә бүлмә кирәк бит. Ну, как получится. Чтобы у меня комната своя была, большая была. Хочу, чтобы она у меня была. Ә киләчәктә алар тормыш иптәше Игорь белән барлык балаларына да уңайлы булсын дип квадрат метрларны зурайтырга да планлаштыралар. Җәй айларында Мамык авылында тәрбиягә алган әти-әниләре Галичиннар йортында яшиләр. Әйтергә кирәк, Самаринкин урамы 4-нче айыртта ятим балаларны торак белән тәэмин итү президент программасы нигезендә фатир алучы гаиләләр 5-кә җыела. Анна Салмина яңа фатирына кызы Вероникага иптәш, улы Юраны алып кайта. 6 айлык сабый бүгеннән үк гаилә җылысына, әти-әни мәхәббәтенә төренеп үсә. Спасибо большое. Все-таки Үстүбәң астында яшәү рәхәт. Без фатирлы булуыбызга бик шат. Ул миңа ошый, бар нәрсәсе дә урынында. Мәктәп, балалар бакчасы да янәшәдә генә. Мин фатир биргәннәре өчен бик рәхмәтлемен. Своя жилплощадь. За последние 5 лет получили жилье 54. Соңгы 5 елда 54 кеше тораклы булды. Бу безнең район өчен әлегә бик аз, чөнки хәзерге вакытта 173 кеше фатир алуга исәптә тора. Шуларның 73-се 18 яшьтән өлкәнрәкләр. 2016 елга 30лап кеше ашыгыч рәвештә фатир алуга мохтаҗ. Алар барысы да фатирлы булыр дип өметләнәбез. Гаилә дигәч һәр вакытта да яраткан парлар, уйнап йөрүче балалар, ямьле йорт күз алдына килә. Гаилә йортсыз була алмый. Үз торыр урының, үз почмагын гаиләне ныгыта, татуландыра, сабыйларга уңайлы шартларда үсәргә мөмкинлек бирә. Гражданнарның торак шартларын яхшыртуга юнәлтелгән республика президент программалары шуны күздә тота да инде. Быел Нурлат районында тагы 63 гаилә яңа һәм әле төзелеп кенә ятучы йортларда үз фатирларын сайлаган.